Узган атнада районда эш сәфәре белән Русия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты якташыбыз Фәрит Ганиев булды. Ул район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин һәм Үзәк район дәваханәсе баш табибы Разида Агатауллина белән бергә агымдагы елда капиталь ремонт эшләнгән ашыгыч медицина ярдәме бинасын карап чыкты, поликлиниканың эш барышы белән танышты. Добрый день, Илишевцы. Я прилетел специально узнать ситуацию по коронавирусу в нашем родном районе Илишевском. Нахожусь около больницы, поликлиники, узнать, как ситуация в районе, ситуация с заболеваниями, как лечится, хватает лекарств ли, хватает ли машин, как врачи, какими заботами они живут. То есть полностью узнать состояние нашей врачебной системы в районе. И, в принципе, я думаю, что и главврач справляется, и глава района обеспокоен вопросом. Надеюсь, что в районе ситуация под контролем находится. Думаю, что главное для моих земляков, чтобы не болели, больше всего старались, чтобы скопления не было, подождать немножко надо. Надеюсь, скоро вакцинация начнется всеобщая. Вся страна этого ждет уже. Поэтому здоровья, еще раз здоровья, еще раз здоровья. Әлеге тынгысыз чорны исәпкә алып, депутат район фапларына рециркуляторлар алуда ярдәм күрсәтергә ниятен белдерде. Арытаба Фәрит Гөлүс улы Сүлтегә юл тотты. Үзенең туган авылына, ул якташларының зур сөенечен уртаклашу өчен яңарган мәдәният йортын күрергә дип килде. Биредә урындагы инициативаларны яклау программасы эшлекле гамәлләр партия проекты шикләрендә барлыгы 2 миллион 100 мең сумлык капиталь ремонт эшләнгән. Біз енді Сүлтәуыл хакимияты жерлігінде 5-ші тапқырға бұқымы программасына қатнашып, бейлгі сейліні шұрсы Сүлтәуыл культура йортына капитальный ремонт кәрілді. Мұнда енді 2-ші тапқыр біз бірінші программада біз башта система отопления, тәрзелер, ишіктер құйылған ие, анда да халық қатнашып, тілеп, миллион ярымдақ іш башқарылды. Мұнсын енді 2-ші тапқыр кірдік программаға, мұнда енді иденлер, шәмлер, мебеллер алынды. Бұл мебеллер алырға енді біздің Хөкүмәт Думасы депутаты якташыбыз Фәрит Гөлүсұлы Ганиев зур финансовый ярдәм күрсәтте. Аңа зур рәхмәтле біз. Монда һәммәсе дә яңарган: сәхнә, стеналар, идән һәм түшәм, электр системасы, барлык җиһазлар. Авыл халкы өчен аеруча шатлыклы вакыйга тарих һәм туган якны өйрәнү музее да ачылды. Бердәм тырышлык белән авылдашлар монда 19-20 гасырга караган экспонатларны җыйган. Шулай ук музейда авылдан чыккан данлыклы шәхесләрнең шәҗәрәләре, башка кызыклы мәгълүмат тупланган. Барлык халык туплап чыкты. Рәхмәт ярдәмегезгә. Авыл халкына бик зур рәхмәт, авыл советына рәхмәт. Культура җитәкчесенә бүгенге көнне рәхмәт. Барлык авыл күтәрелеп хуплап алып, менә бүгенге көнне матур бинада сезнең белән. Әйтәсе килә балаларга, мәктәп балаларына. Шулай ук шушы авылда туып, читтә яшәгән авылдагы безнең землякларга барлык җирлектәге ихтимал үзәге булып торыр. Тагын бер мәртәбә тарихка әйләнеп кайтырбыз. Суынмас. Авылның бай тарихы хәзер бер урынга тупланды һәм ул киләчәк буыннарга түкми-чәчми җиткереләчәк. Инде балкып торган залда күркәм тамашалар куелыр, авылның мәдәни тормышы да һәр чак гөрләп торыр дигән өметтә калабыз. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.